Татарстан Республикасы биләмәсендә бердәм һәм бердән-бер мөфтият эшләп килгән. 1500-дән артык мәхәлләне берләштергән, санаулы гына булган Россия Федерациясе субъектларының берсе. Татарстан Республикасы Диния нәзарәтенең төп эш юнәлешләреннән берсе дини белем бирү һәм мәгърифәтчелек, социаль хезмәт, Татарстан мөселман җәмәгатьчелеген үстерү, татар дини мирасын саклау. Татарстан Республикасы мөселманнары Диния нәзарәте өммәтнең дини гыйлемен күтәрү буенча планлы һәм методика нигезендә эш алып бара. Имамнарга белем өстәү юнәлешендә даими укулар оештырылган. Урта дини белем бирү стандартлары эшләнелгән һәм гамәлгә куелган. Диния нәзарәтенең барлык уку йортлары аттестация узган. Татарстан Республикасы мөселманнары Диния нәзарәте Болгар Ислам академиясе эшчәнлеген оештыруда актив катнаша. Болгар Ислам академиясе беренче студентларын агымдагы елның сентябрь аенда кабул итәчәк. Татарстан Республикасы мөселманнары Диния нәзарәте эре социаль проектларны да гамәлгә куя. Шуларның иң зурысы матур гадәткә әйләнгән республика күләмендәге ифтар мәҗлесе. Узган ел ифтар ашында 10 мең кеше катнашты. Татарстан Республикасы мөселманнары Диния нәзарәте каршында аз керемле мохтаҗ гаиләләргә ярдәм итүче Зәкят хәйрия фонды эшләп килә. Ярдәм мәчете канаты астында күрмәүчеләр өчен уку тернәкләндерү үзәге эшли. Тоткыннар белән эшләү җайга салынган. Татарстан Республикасы мөселманнары Диния нәзарәтенең үз хаҗ операторы уңышлы гына эшләп килә. Дом РТ хаҗ операторы программалары буенча 5000-дән артык кеше хаҗ сәфәре кылды. Татарстан Республикасы мөселманнары Диния нәзарәтенең хәләл стандарт комитеты Россия Федерациясендә хәләл продукция һәм хезмәтләрне сертификатлаштыруда лидер булып тора. Диния нәзарәте мөселман архитектура мирасын саклау мәсьәләсендә үзәккә куя. Бүген 11 объектта төзекләндерү эшләре бара. Узган еллар дәвамында өммәтебез өчен татар халкының, Россия мөселманнарының рухи-мәдәни мирасын чагылдырган йөзәрләгән дини китап бастырылган. Рәшидә Коръәнне өйрәнү үзәге эшли башлады. Казанның Кол Шәриф һәм Болгар каласының Ак мәчетендә тәүлек әйләнәсе Коръән уку гадәткә керде. Беренче мәртәбә дини йолаларны башкару нигезнәмәсе расланды һәм кулланыла башлады. Заманча Россия мөселман өммәтенә юнәлеш булырдай, радикаллар идеологиясына каршы торырлык, ислам һәм татар дөньясы концепциясе Россия мөселманнарының социаль доктринасы кабул ителде. Татарстан Республикасы мөселманнары Диния нәзарәте һәр көнне өммәтебез бердәмлеген ныгыту өчен хезмәт итә.